Allah bizde şulay yaratkан. Biribizde aşamaysa uzak tura almayбыз. Rizq bizge küs hal bire, ağzalarыбызды эшләтә, bir туктаусыз хәрәкәтләндерә. Яныбыз да ризыкка мохтаҗ. Рухи азыгыбыз инде ул иман. Аллаһка инанусы һәм таянусы гына был тәңгәлдән көс аласак. Йөрәк яктыһы, ян азыгы булган динебез бездә яңгызлыктан, күңел бушлыгынан, өметсезлектән, дөньялагы бар әшәкелектән курсалай. Аллаһты яратып, уга ихлас табынып яшәү генә әдәмде бәхетле итә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатух. Һәр башагызга Аллаһның сәламы, рәхмәте һәм дә бәрәкәте булсын. Шын дөреслектә Аллаһ субханаһу ва таала безләрне иң күркәм сүрәттә бар иткән. Һәм безләрне тәм һәм җаннан бар иткән. Менә изге Куръанга күз салсак, ул Куръанда Аллаһ субханаһу ва таала Тин сүрәсендә 4-нче аятында шундый сүзләрне әйтә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Лaqad халакнал инсана фи ахсани тaqвим. Садақаллаһул азим. Шын дөреслектә без кешеләрне иң күркәм кыяфәттә бар иттек ди. Безнең әле күзгә күренмәгән, күз күрмәгән, колак ишетмәгән, татып карарлык булмаган тагын бер өлешебез бар, ул ичке өлеш, аны рух яки җан дип әйтәләр. Менә мәсәлән Аллаһ субханаһу ва таала Исра сүрәсенең 85-нче аятында шушындый сүзләрне әйтә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва яс'алунaka 'анир-рух. Кулир-руху мин амри рабби ва ма утитум минал илми илля қалила. Садақаллаһул азим. Һәм синнән, эй Мухаммад, дип Аллаһ субханаһу ва таала әйтә Мухаммад алейһиссаламга, синнән рух турында яки жан турында сорыйлар ди. Әйт син уларга, рух ул Аллаһ Тааланың бер әмре, һәм сезгә аңардан күп гыйлем бирелмәгән диләр. Ягъни шушы сүзләрдән, шушы аятлардан карасак, мөхтәрәм җәмәгать, кеше ике өлештән тора, тән һәм җаннан. Һәм икесе өчен дә Аллаһ субханаһу ва таала ризык билгеләгән. Менә мәсәлән, тәмле татлы ризыклар, аш-сулар, ипиләр, алар барысы да безнең хәрәкәт итер өчен, яшәр өчен, тәнебез өчен ризык булып билгеләнгән. Без шуларны хәлал ризыклардан ашап, көч җыеп, тагын гыйбадәтләр кылып, хезмәт итеп, Аллаһ юлында йөреп, шушылай яшәйбез. Ләкин җанның да үзенең ризыгы бар. Һәм менә мөхтәрәм җәмәгать, барча пәйгамбәрләр, барча дини устазлар менә шушы дөньяга килеп, кешеләргә рухи азыкны табырга һәм рухны төзәтергә дип килгәннәр. Җан ризыгы нәрсә булып тора соң, мөхтәрәм җәмәгать? Җан ризыгы ул менә шушы дугалар. Шушы дугалар безнең җаныбызга ризык булып, нур булып, яхшылык булып, насихат булып кайта һәм без күңелебез белән тукланабыз. Ә сез әйтерсез, әгәр ризыкланмасаң, нәрсә булыр дип? Әлбәттә, әгәр без тәнебезнең ризыгыннан мәхрүм булсак, аштан, судан, мәсәлән, ураза тоткан көннәрне без аны бик яхшы хис итәбез. Мәсәлән, бераз гына аштан тыелып торсак, без шундый ук берникадәр вакыттан соң хәлсезлек сизәбез. Ягъни, кайбер кешеләр хәтта ашамай торса ширләп тә китә, ә инде күбрәккә китсә, хәтта Аллаһ сакласын, үлеп тә китәләр. Шушлай итеп безнең җаннар да оештырылган. Мәсәлән, җанга biz көненә 5 тапкыр дугалар укып ризыкландырабыз. Ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, җан ул күзге шикелле. Әгәр берәр гүнах яки берәр ялгыш адым ясалса, шул күзгедә кара нокталар барлыкка килә. Һәм дә инде ул нокталарны үкенеп, елап, тәүбәләр итеп чистартып тормасаң, ул күзгеңне, ул җаныңны шушы кара нокталар тамам каплап ала. Һәм инде андый рухка, андый җанга бернинди насихат, бернинди иман нуры кермәй, һәм ул андый рух караңгылана, явызлана. Ягъни, мәсәлән, бездә әйтәләр, каты күңелле кеше, каты бәгырьле кеше дип әйтәләр. Менә шуннан, мөхтәрәм җәмәгать, бүтән шир авырулар, бүтән бәлаләр килә дә инде. Без, мәсәлән, хәлал ризык ашасак, хәлал яшәсәк, тәнебез дә сәламәт була, үзебез дә сөйнеп яшәйбез. Харам ризыклар, исерткеч ризыклар ишеп, тәнебезгә зыян салсак, әлбәттә ширләп китәбез. Җан да шулай, мөхтәрәм җәмәгать.
Әгәр җанга үзенең тиешенчә ризыгын, нәсихәтен, зикрен, дугасын даими рәвештә бирмәсәң, җанда шушлай авырып китә. Кеше төрле депрессияларга, төрле йогынтыларга бирелеп, төрле ялгыш адымларга кирип китергә мөмкин. Шул сәбәптән Аллаһ Субханаһу ва Тааля кешеләрне караңгылыктан яктылыкка чыгарыр өчен менә шушы иң көчле коралын Коръән китабын җибәрә. Шушы Коръән китабын укып, зикр итеп, без әлхәмдүлилләһ җаныбызны, күңелебезне чистартып, ризыкландырып торабыз. Менә сез әйтерсез, не кирәк соң ул дуга? Дугасыз да яшәп була бит, сөенеп, татлы ризыклар ашасаң, матур киемнәр кисәң, матур йортлардан торсаң, күңел бит сөенә дип әйтерсез. Әмма дә ләкин җәмәгать булар вакытлыча. Менә мәсәлән, картаеп, үлергә яткан кеше бер вакытта да минем бүтән җыйган байлыкларымны китерегез, минем бүтән кигән матур киемнәремне китереп аяк ишенә куегыз дип әйтми. Һәр вакытта үлгән кеше соңгы сулышында, соңгы өмете, соңгы васыяты итеп, мулланы чакырыгыз әле, кырыйма килеп Коръән укысын әле дип әйтә. Хәтта гомер буе кеше ләззәт белән яшәсә дә, матур киемнәр киеп, тәмле татлы ризыклар ашап яшәсә дә, иң соңгы минутында, иң соңгы вакытында ул әлбәттә дуганы сорый. Менә шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәндә әйтә: "Әлә би зикриллаһи татмаиннул кулуб" ди. Ягъни, әллә калпләр, йөрәкләр зикр итү белән тынычланмыймы ди? Бәлә ди. Ягъни тынычлана. Безнең җәмәгать күңел тынычлыгыбыз, күңел шатлыгыбыз шушы дугалардан тора. Дуга ул һәр вакыт күңелгә тынычлык биреп, һәр вакыт җанга азык булып кайта. Хәтта сөенгән вакытта да, кайгырган вакытта да, бәла килгәндә дә шушы ризык, шушы дуга, шушы корал һәр вакыт безне саклап кала.